Бүген прививка кадатырга килгән җирдә дә бөтен кеше дәүләт порталында килеп чыккан хәл турында гына сөйләшә. Халык моның дөресме, юкмы икәнен белергә тырыша. Янәсе прививкадан соң QR-код элеккечә 1 ел түгел, 6 ай гына гамәлдә булачак. Вакцина ясатырга килгән Алсу Әхмиева булачак юрист. Шуңа хәбәргә ышанганчы башта карарын күрергә кирәк ди. Инстаграмдагы бөтен яңалыкларны укып чыктым. Кемдер яза иде дә ярты елга бәләкәйләнгән дип инде срогы, икәннәре тагын да катырак укыгач, бөтен яңалыкларны белгәч, әйттеләр, ярты ел гына түгел, 1 елга дип. Иртә белән дәүләт хезмәте порталы гадәттәгечә ачыла иде, ләкин QR-код турындагы мәгълүмат инде үзгәртелгән була. Мәсәлән, менә бу безнең канал хезмәткәренең QR-коды. Элек ул 2022 елның июненә кадәр гамәлдә булса, хәзер гыйнвар аена кадәр генә дип күрсәтә. Соңыннан дәүләт порталы бөтенләй ачылмый башлады. 3 дня не греть, не тереть, не чесать, баню, сауну, алкоголь исключаем. Сырхауханәләрдә прививка кабинетларында әлеге яңалык турында ишетсәләр дә, сәламәтлек министрлыгыннан бернинди күрсәтмә булмады диләр. Шуңа элеккечә режимда эшлиләр. Чөнки республикада QR-кодлар кертелгәннән бирле прививка ясатырга килүчеләр саны арта. Монда гына көненә 300 кеше кабул итәләр. Кемнәрдер беренчесен кадатырга килсә, икенчеләре ревакцинация ясата. Галәутиновлар парлап килгән. Алар прививканы апрельдә үк салдырган. 6 айдан соң яңадан килгәннәр. Малайның семьясы белән авырдылар. Алар срочно әйттеләр. Ясатыгыз, әни әти ясатыгыз. Шуннан ясаттык. Әйбәт кенә, Аллаһка шөкер. Бик нык ачуым килә, менә шушы укулларны ясатмашларга. Чөнки ул бит минем белән бергә йөри. Безне зарар итә, семьясын зарар итә. Нитә? Көннең икенче яртысында QR-код белән бәйле мәсьәләгә федераль дәрәҗәдә ачыклык керттеләр. Это связано с техническими работами, которые мы проводили на портале госуслуг. Дәүләт хезмәтләре порталында техник эшләр башкарылу сәбәпле шундый төзексезлек барлыкка килде. Хәзер барысы да торгызылды, сертификатның вакыты үзгәрми, ул элеккечә булачак. Портал гадәти режимда эшли. Коронавирус белән моңарчы авыручыларның QR-коды ярты ел, вакцина ясатучыларныкы 1 ел гамәлдә булачак дип искәртәләр Сәламәтлек саклау министрлыгында. Шулпан Касыймова, Вадим Ларионов, Яңа гасыр каналы.